başlamaklarımız, rahmetlerimiz, şükürlerimiz bizni yoktan bar kılıp bu dünyaya inde körkem kıyafetli itib yaratıp yüreklerimizge iman nurun bulak itüşü birden mergibetke layık bolgan zat özünün rizalığı bilen cennetke kirtüşü özünün aşu bilen azapka cehennemge saluşu inde bizlerini qarab turuşu bizlerini yuatuşu ağrı bulganda yardım itüşü Allah subhanahu ve teala'ga hamd senelerimiz erişseydi. Sürekli Resulümüz Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ge salatlarımız, şeriflerimiz erişip indi Allah Teala özü vaqda iken makamul Muhammed derecelerine verip olluk faziletlerin Allah Teala tağında Allah aytsa idi. Min şahit itemin Allah Teala bar, Allah Teala bir hem Allah Teala'dan başka ilahi zat yok. Hem şahit itemin Allah subhanahu ve teala Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ge indile hamme söz, hamme misiye Peygamberimiz Adem bağlarına eriştirdi. Hem bu eriştiru, hem bu kelib bizge tüşu inde kıyamet gününe hatli hak din bularak, İslam dini bularak ma'lum olacak. Allah subhanahu ve teala Kur'an-ı Kerimlerde Muhammed suresinde bizlerge ayta Euzu billahi mineşşeytanirracim fe'alem ennehu la ilahe illallah. Bil Allah'tan başka ilahi zat yok. Знай, что нет иного божества, кроме Аллаха. Bil di Allah subhanahu ve teala bil. Bil znay amantu tugna tugul uveru gna tugul aşangna tugul bil. Bil demek sen öğrenirge tiyişsin. Bil öğrenirge tiyişsin demek onun feni var. Nauka есть. Раз nauka var, значит indi öğrenirge tiyişsin. Her bir mümin Müslümanga ilim alu farz dedi Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Каждому мусульманину брать знание фарз, обязанность каждого мусульманина брать знание dedi. Первая обязанность мусульманина брать знание فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهِ إِلَّا اللَّهِ. Bil Allah'tan başka ilahi zat. Это первая обязанность любого человека, любого мусульманина. Bul bilirge diye işte Allah'tan başka ilahi zat yok. Indi bu fenni öğrenişi fen ilmul akide dip atalı. Akide yani akide убеждение, aşanu. Nestega sen aşanasın. Nindi senin убеждениялар bulurga tiyişsin. Bu aşanu gına tügül min aşanam. Şunday sözde gına tügül ol 100%, 100% yakın uveriniz bilen sen aytırga bilirge tiyişsin. Öğrenirge tiyişsin. Niçin? Allah var. Niye biz aşanabız ana? Şuna göre bu bilu ol fenni öğrenu, akide fenni öğrenu. Akidenin tüp bir yolu ol tevhid, ilmil tevhid tip atala. Yani Allah subhanahu ve teala özünün zatında, özünün sıfatlarında hem özünün amellerinde bir özügüne. То есть tevhid это единство Аллаха, его сущности. Нет иного, другого такого, как Всевышний Аллах. Только Аллах один такой. Всемогущий, всевеликий, всеслышащий. Нету подобного ему. Только Аллах единый в своих качествах. Только Аллаху присущи самые великие и неприсущие низменные качества. И только Аллах субхану ва та'аля в своих деяниях только один. Только Аллах Та'аля Творец. Аллах Та'аля амаль кылучы. Аллах субхану ва та'аля вводит в рай и выводит из огня, и вводит джаханнам. Только Аллах. Biz mümin kardeşler, Müslümanlar bunun turunda bilirge tiyişbiz. Şulayık Allah subhanahu ve teala şu fenlerinde Allah Teala turunda öğrenu fenlerinde zor bir ayet bizge şu ayet aşağı biz öğrenirge tiyişbiz. Yani Allah subhanahu ve teala bizge Şura suresinde ayette Euzu billahi mineşşeytanirracim Leyse kemislihu şeyin ve huvel semi'ul basir. Не подобен Allah Teala niçimu. То есть Allah Teala нәрсәгенә син фикерләмә, нәрсәгенә син уйлама, что бы ты ни вообразил, что бы ты ни подумал про Всевышнего Аллаха, его как күрендә, его как бы ниндә тышкы кыяфәттә нидә, это не Allah, Allah Teala түгел. Моны ничексең безгә аңларга, ничек безгә? Любой şuşunda biz Allah Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem нәрсәгенә син фикерләмә, үзенең образ китермә, бу Allah Teala түгел. Һәм demek Allah subhanahu ve teala bir kimge de bir nersege de oxşamagan. Это совсем не tворение. И biz şuşa ayet aşağı biz küp ayetlerini
аңларга тиешбез. Ва хуа самиул басир дисер Аллах субханаху ва тааля. Аллах Таala ишетүче һәм Аллах Таala күрүче. Ишетүче, күрүче, ләкин без дә ишетәбез. Күрүче дә Аллах Таala, ләкин без дә күрәбез. Димәк, без дә Аллах Таala шикелле, ягъни Аллах Таala безнең шул юк. Һич тә алай түгел һәм алай аңлату дөрес түгел. Аллах Таala ишетүче, күрүче, ләкин Аллах Таala ишеткәндә ул колакка яки ишетүгә тавышлы мохтаҗ түгел. Аллах Таala мохтаҗ түгел. Аллаһу не нужны глаза, Аллаһу не нужны уши. Чтобы Аллах Субханаху ва Тааля ишетсен өчен, күрү өчен. Ягъни нәрсә генә булмасын синең белән, нинди генә хәл булмасын сине, Аллах Таala белүче синең турында халәтеңне. Ягъни без шулай итеп аңлыйбыз. Шулай Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер мөбарәк хадисендә әйтә: "Булды Аллаһ һәм булмады бер нәрсәдә. Был Аллаһ и не было ничего кроме него", ди. Был Аллаһ и не было ничего кроме него. Бу дөньяны яратканчы до створения всего мира был лишь один Аллаһ и не было ничего. Инде хәзер без аңлатканда әйтәбез: "Менә вообразите себе ничего". Вот уйлап карагыз, үзегезнең башыгызда, фикерегездә нәрсә ул берәбер дә юк. Булдыра аласызмы? Сможете ли вы это? Невозможно. Кемдер әйтсә, әгәр дә вот это караңгы, это черное пространство, темное пространство. Мин әйтәчәкмен, но это темное пространство, син который әйтәсең, это цвет. А цвет без предмета невозможен. Син поэтому даже когда нәрсәдер воображаешь, либо ак төс булсынмы ул, кара төс булсынмы, это цвет, который нәрсәгәдер присуще. То есть это уже что-то. Поэтому безнең уйлау сәләте, акыл сәләте ул рамкаларда билгеләнгән. Мы можем вообразить только то, что похоже вот безгә на нас, на это творение, на что. Кроме этого не можем. Мы можем вообразить что-то только лишь где-то, на пространствода, ниндидер җирдә, ниндидер урында. Мы можем это вообразить только когда время есть у айбердә. Инде сез әйтәсез, нәрсә бу бик авыр чөт хәзрәт сөйли бүген. Ниндидер әйбергә киттем. Җиңеләйтү өчен мин сезгә әйтәм, менә уйлагыз бөтенегездә Африка турында. Вот представьте бөтенегездә Африка. Представьте все Африку. Представили? Хәзер сорыйм сездән, где ваши мысли? Кая сезнең фикерегез? Кая ул уй? Африкадамы? Баштамы? Или где-то ул өстә очып йөриме? Нинди төстә ул сезнең мысль? Нинди урында ул? Кайсы вакытта ул? То есть сез не можете ведь определить бу әйберләрне. Аңлата алмыйсыз бу фикер. Ни өчен аңлатып булмый? Бу сорауларга җавап бирмей. Кая ул фикер? Кая ул? Нинди төстә ул? Нинди зурлыкта ул? Ни өчен? Чөнки фикер, мысль это совсем другое. Ул бу предметларга ошамаган, ни камень, ни тело, ни вода, ни газ. Фикер совсем бөтенләй икенче әйбер. Шуңа күрә фикер бөтенләй икенче әйбер булганга күрә, без анарга урын да бирә алмыйбыз. Без анарга вакыт та куя алмыйбыз. Без аның зурлыгын да билгеләй алмыйбыз, төсен дә билгеләй алмыйбыз. Нинди ул торышта икән дә билгеләй алмыйбыз. Ул шундый болыт шикеллеме ул, или ул шакмак шикеллеме ул? Без аны билгеләй алмыйбыз. Шабит. Чөнки ул бөтенләй икенче. Шуңа күрә дә кайчан без Аллаһ Субханаху ва Тааля турында фикерлибез, без белергә тиешбез. Аллаһ Субханаху ва Тааля бүтән әйберне яратты. Җирләрне, күкләрне, агачны, тимерне, суны, бүтән әйберне яратты. Ләкин үзе ул агачтан да, тимердән дә, судан да, һавадан да, кулдан да, баштан да тормый. Аңлыйсызмы? Без әйтә алмыйбыз Аллаһ Субханаху ва Тааля өстә, аста, сулда, уңда. Чөнки Аллаһ Субханаху ва Тааля бөтенләй җиргә дә, бөтенләй кешегә дә, бөтен бу дөньядагы предметларга һич тә ошамаган. Син вообразить итә алмыйсың нәрсә ул, ничто? Как син можешь вообразить итәргә нәрсә ул? Нинди ул? Бөтен иң бөек Аллаһ Субханаху ва Тааля. Шуңа күрә дә без бөтен аятлардан кайчан аят килә, мисал өчен
Summa istawa ilal arsh. Yani Allah subhanahu wa ta'ala garş üstünde deyip tercüme iteler. Kur'an-ı Kerim'de kaçan Urus tilinde siz okuyasınız. Bu Summa Kulif tercümesi, ikinci tercüme siz okuyasınız. Что Allah Teala вознесся над троном или саб'a самавати вал. Yani Jidi kök üstünde Allah deyip okuyasınız ayetlerini. Perivodda okuyasınız Urus tilinde. Ham siz aytasınız şu ayetlerge aytib, mine Allah Teala özün ayet kirkende aytabit ol köklerde. Allah Teala aytabit ol özü garş üstüne oturgan deyip. Nişik oturgan? Allah Teala oturatırgan jeri var mı? Allah Teala oturga muhtaç mı? Yok işte. Biz kaçan bu ayetlerini okuyuz. Biz onu nindi ayet aşağı çıkarabız. Лейса камислиху шейн. Он не подобен ничему. Все аяты мы понимаем только через этот аят. Он не нуждается, чтобы сел, он не нуждается в теле. Аллах Субхану ва Та'аля bütününe. И как же это безга понимать? Каждый аят, который тяжело понять безга, когда это как бы безга переводит, что это часть тела, или переводит, что Аллах Та'аля кулы бар, или переводит, что Аллах Та'аля сел, или изменился, bu перевод дұрыс түгел. Хамыны аңлау шулай буквально дұрыс түгел. Аллах Субхану ва Та'аля һичтә бер нәрсәгә дә, бер нинди үзгәрешкә дә мохтаҗ түгел. Аллах Та'аля һәрдә үзгәрсә, һәрдә Аллах Субхану ва Та'аля бу дөньяга килеп, бу дөньяда бөтен әйберне яратканнан соң үзе үзгәрсә, димәк ул үзгәрү мохтаҗлыкка китерә. Кеше үзгәрә кайчан? Ниндидер гыйлем алгач. Кеше баса, нишеп утырып аргач, иляки утыра, басып аргач. Төрле үзгәрешләр. Кешегә хас, кайчан ул мохтаҗ, балага ул мохтаҗ. Аллах Та'аля балага да мохтаҗ түгел. Аллах Та'аля басырга да, төшергә дә, утырга да мохтаҗ түгел. Шуңа күрә без Аллах Субхану ва Та'аляны урында да мы не определяем Всевышнего Аллаха местом. Невозможно. Аллах Та'аля не подобен ничему. Если бы мы можем только поставить одно рядом с другим и дать направление, дать его место только тогда, когда они хоть в чем-то в одном похожи. Хотя бы одно качество есть похожее, чтобы без анарга дали направление, место или время. Лякин Аллах Та'аля вообще не похож на все это, то, что творение есть. Поэтому Аллах Та'аля внеместно, не вне творения. Әйтәләр, Аллах бабай дип әйтәләр, татарлар шулаймы? Яки Аллах Та'аля ана күкри бабай, күкри өстә дип әйтәләр. Һичтә хак түгел, ялган. Улуг ялган, зур ялган, улуг гынах. Алай түгел, һичтә алай әйтүе дөрес түгел. Инде шулай ук Али радиаллаху анху янына бер тапкыр 4 яһуди килде дә әйтте: "Я Али, когда появляется Аллах", диделәр. Когда появляется Аллах дип әйттеләр. Когда появится Аллах диделәр. Али радиаллаху анху әйтте аларга: "Кем үзенең, кем уйлый, что Аллах Субхану ва Та'аля нәрсә беләндер ограничен, аның ниндидер бер кырые бар, Аллахта ул ниндидер әйбер бар, ограничение бар, то ол үзенең Раббысын кем икәнен белми, то он не знает, то его Господь". Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala ниндидер граница куясын икән, төс, тән, әйме? Жир, урын, вакыт билгелесен икән, бил. Син Аллаһыңны белмисең. Әгәр дә синдә ниндидер шундый образ бар икән, син Аллаһ Subhanahu wa Ta'alаны белмисең. Фә'ләм аннаху ла илаһа иллаллаһ. Аллаһ Та'ала бил дигән сүзгә син туры килмисең. Шуңа күрә бу эштә ике төрле фирqa барлыкка килде, секта барлыкка килде. Берселәре муҗассима дип аталалар, икенчеләре мушаббиха дип аталар. Муҗассимнар алар кемнәр? Аллаһ Та'алага ниндидер җисем бирәләр. Җисем китерәләр. Они какое-то тело дают, какое-то пространство дают Аллах Субхану ва Та'аля. Воображают аларны как ниндидер, как творение, Аллах сакласын. А мушабих Аллах Субхану ва Та'алага алар ниндидер кыяфәт бирәләр. Аллаһ Та'ала нәрсәгәдер ошаталар. Ниндидер создание творениега. Шуңа күрә бу һич тә 2 ел дөрес түгел. Без Аллаһ Субхану ва Та'аланы үзе безгә хәбәр иткән сыйфатлары белән генә беләбез. Һәм калган сыйфатлар анарга һич тә анарга язмыйбыз. Кашан без әйтәбез Субханаллаһ,
Allah Teala hamma kimchilikdan pok. Subhanallah, причист Аллах от каждого, от всех этих недостатков. Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, кардәшем, башта үземне чакырамын, соңыннан сезне чакырамын. Белегез, кем ул Аллаһ Тәала? Белегез, Аллаһыдан башка илаһи зат юк. Һәм өйрәнергә кирәк Аллаһ Субханаһу ва Тәаланың тәүхид, гыйльмул тәүхиден, Аллаһ Тәаланың берлеген амәлләрендә, эшләрендә, Аллаһ Тәаланың сыйфатларында һәм Аллаһ Тәаланың затында Аллаһ Тәаланың берлеген. Белергә кирәк нинди, кемгә син Аллаһ, нинди Аллаһка син табынасың? Белергә кирәк, ничек син табынасың? Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, чакырамын сезне гыйлем алырга. Безнең мәчетләребездә ирләр өчен дәресләр башланып китте. Яшь егетләр әлегә йөри, 5-6 кеше. Бу кар безнең вторник, четверг көнне сәгать намаздан соң, намазыбыз безнең һәр вакытта 7-дә, 7:30-да, 19:30-да, 19:30, вторник, четверг у нас проходит уроки. Уроки основ ислама. Уже 5-6 дәрес сөйләшәбез. Мен шушы фәгълем аннаху ла илаһа иллаллаһ тәала турында. Һәм моның турында күпләп сөйләшеп була. Бу ислам нигезе генә бит. Инде барып шулай бүтән башка мәчетләрдә дә акыйда фәнен өйрәнүче. Бүгенге көндә акыйда фәне буенча иң күп кешеләр наданлыкта, белмәйләр. Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, инде гыйлем алырга сезне чакырамын.